Bizim kildiğimde mi sen çok kırmadın? Ya gülge der ama. Yürüyor. Kamera anın ortaya çıksın şimdi. Ben как будто andağını ortasında ortaya. Sen yaratmışsın ani yaratan. Yani bunun gabariti şey. Kubelek. Dostlar biz bugün Tatarstan'ın at kazangan Kubelek'i Elnat Farkuli'nin konsertinde bizning krutoy reportajını qaragız. Gittik. Timale, жертвылды ki şakara. Biz aşılıyımın indey bir. Senin gözü para başta 3 saat. Şeşek neçe konser işledik biz? 11. Bugün 12'de. Ana 12 konsertga jetdik. Şeşek kim o? Regina. Molla Kuşkan isimli Regina, men Şeşek diye bir şey isim kuştum. Bitirlemez işim benim indey bir. Tipi modnayın değil mi? Sexualность bireyinde tipa ya. Biz sahneye akşa getiremem. Bugün kunda men şunu bilen нәрсе. Bunu men Allah yaratmam bittiga. Мен şunu bir kerak. Men андай машинада эргәтеш. Мен Шкода tabi. O degene bamper jimrek orada. Ну пока акча жетip bitmeydir başkasına. Yok, yürtem яңа Киримне түгел шыгыма күбрәк. Зур. Әйе. Татар эстрадасында кем белән дуэт эшләр идең? Юк, бит андый кеше. Менә син әгәр дә Казан егетләрендә калган булсаң, шундый популяр булыр идеңме? Нәрсә кем ул? Нинди төркем ул? Бармалар икән. Ну бар дип беләм инде, белмим. Юк, миндә синеке бер. Мин күзәтмим. Күзәтмим. Казан егетләре төркеме менә нәрсәләр бирде. Мин аларга нәрсәләр калдырдым. Безнең әлдә белән дә килгән монда. Исәмсез. Нәрсәләр алып килдең Илнатка? Şey indi şey. Покрепче түгелме дә? Yok. Kıtay şey. Матур иттереп күбәләк деген әле. Күбәләк! Күбәләк! Илнатның әнисе. Бүген бийсез инде. Кайда? Концертта. Аяклары вайны кызым хәбиргә. Синең тормышыңда бәхетле мизгелләр бар бит инде. Син кичә йөргән кызыңа предложение ясадың. Ул да ярар дип әйтте, я. Ничек таныштыгыз? Ул ничектер случайно килеп чыкты. Минем тормышта шундый вакыйгалар, аң тормышында шундый вакыйгалар. Поддержка беренче чиратта. Хатын кыз бит инде или ирне үтерә, или күтәрә. Элеккеге хатынны көнләшмимсең? Без ит аралашмыйбыз инде. Бөтенләй? Юк, бөтенләй диярлегә. Әйе, балаларга рөхсәт итәме аралашырга хәзерге хатының белән? Лек минем дә рөхсәт итмәйләр. Хәзер инде Аллага шөкер, нормально все. Ярый, уртак тел таптылар инде, Регина белән. Балалар. Синең балаларың, әйе. Әник шул, әник ше. Регина апалары, ул Регина апалары. Туй булачакмы Регина белән? Була берсә инде. Амин, амин, амин. Хатының белән брачный договор төзәячәксең. Юк инде. Олас килгән хатын кыз бөтенләй бер урыйда шәйп китә. Син шулай әйттеме? Элекке хатының? Мин үзем калдырып шәйп киттем. Машиналарда бөтен нәрсәне калдырдым да все. Әйе. Зато тыныч күңел белән. Йөргән кызыңның беренче ире бар имсең? Әйе. Ул да аерылган. Әйе. Балалары бармы? Бар берәү. Так, таныш булыгыз. Регина Илнатның невеста, әйе. Менә гел бергә булгач туйдырмыймы? Нет, тойдырмай. Мы даже когда на пару часов отлучаемся, уже как бы чего-то не хватает. Ничә ел очрашып йөрдегез? Менә бит инде кеше белмәде. Белмәсеннәр дә. Сезгә кыйммәтле бүләкләр бирәм Илнат. Әйе. Нинди? Ул үзе бүләк. Самый кыйммәтле бүләк. Илнат кебек сексуально. Күбәләк дип әйтергә кирәк. Давай. Күбәләк. Мин звезда булдым менә. Без кеше күрәйин дейме? Кем мине белә саныймы? Мине беркем дә белми. Сез бу кичәнең кабат иң матур кунагы. Күбәләк. Күбәләк. Сузы. Күбәләк. Күбәләк. Календарь өчен эшләмиләр генә. Бик матур киемегез. Лохмотьев.